Мин бит әле тагын бер заказымны алып кайттым бүген. Күрсәтимме? Караватка җәеп салдым. Менә шундый матур заказ. Бу юлы менә шундый набор алдым әле үземә. Чәчләрем бик минем юка. Менә шулай күпертеп кенә җуабыз Аллаһ теләсә. Теш пасталары монда инде минем аңа түгел, күбесенчә үземнең туганнарыма алып кайтам. Наш дезодорантларны бик яратып кулланабыз без. Бу духини инде әләнче тапкыр күрсәтәм, әләнче тапкыр алам. Туган көнгә берсенең. Туалет өчен туалет чистартабыз кызлар. Прокладкалар безнең. Плитә юатырганнарга акцияда безнең икене алган чиракта бик арзанга гына төште. Шуңа күрә икене алдым инде безнең туганыма. Монда безнең шампунь. Бездә шулай шампунь. Бик әйбәт шампуньнар. Арзан гына менә бу ботаника дигән. Бик шундый әйбәт чәчләргә. Монда безнең топлар бетерә торган чудо-юдо средство. Кофе таплары, монда шоколад табамы кызлар, рәхим итеп ала күрегез, шундый әйбәт бу. Монда безнең тушлар, помадалар, һәм менә шундый кечкенә генә монотени. Менә шундый водолазка алдым әле Фаберликтан. Бик ошады миңа. Эшкә киергә бик әйбәт. Берничә төсле ул, шәмәхәт төсе дә бар, яшел, куе яшел төсе һәм менә шундый алсу төстә. Скидкалар кирәк булса, комментариядә үземнең ссылкамны калдырам.